Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Бордюрларны биек ясаганнар, җияүле кишүләр дә юк. Шәһәрдәшләрнең әлеге зары буенча Татарстан урамына Ләйсән Ханова чыкты. Азатлыкта төзелеш эшләре янәдән башланды. Шәһәрнең төп мәйданы кайчан әзер булачак? Бу хакта Мәрьям Файрушина. Чәчәкләр фестиваленә дип ясалган «Чибәр кыз һәм дию пәри» композициясе хәзер махсуслаштырган балалар йорты ишек алдында торачак. Мондый матур бүлекне сабыйларга кем ясаган? Римма Әхмәтова белеште. Бордюрлар биек, җәяүле кишүләре дә юк. Шәһәрдәшләр шундый зар белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итте. Исегезгә төшерәм, Татарстан урамында капиталь төзекләндерү дәвам итә. Юлны яңарту өчен республика бюджетыннан 120 миллион сум акча бүленгән. Юлчылар бик күп уңайсызлыклар тудырды дигән фикердә шәһәрдәшләр. Ремонт кайчан төгәлләнер, сорауга җавап хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Татарстан урамында капиталь төзекләндерү дәвам итә. Ул июльдә башланган иде. Һава торышы яхшы булганда иртәнге 7-дән кичке 7-гә кадәр эшлибез ди юлчылар. Для дороги, да, это как бы к дороге относится тоже всякие работы. Ну, что колодцы, леневки. Леневки тоже вот на дорогу тоже делаем. Асфальтның аскы катлавын салганнар инде, өске каты да булачак. Разметка бордюр формасында. Кешеләр юлның икенче ягына чыкканда, аның аша сикереп йөри. Автомобильчеләр дә бордюр куюлга риза түгел. Ну, биек инде, кешеләргә. Биегрәк. Кая чыгып йөрергә, нитәргә, борылырга вообще тегендә поворот юк, монда юк. Миңа гел ошамый. Кая бордюрга килеп саланып, җимереп бетерәләр аны барбы. Биек бордюрлар ясаганнар, кешегә бик читен. Машиналар туктамый, кешеләрне үткәрмиләр. Шуңа уңайсыз остановкага да үтәргә кешеләргә и үз эшләре белән барырга бик җайсыз. Җайсыз булса да пока йөрергә кирәк бит инде. Вакытлыча бу бит инде. Ремонт кечкенә балалы әниләргә һәм өлкәннәргә бигрәк тә зур кыенлыклар тудырган. Юл аша чыгу читен диялар. Күпләр җәяүле кишүләрнең урыны күчерелү белән дә килешми. Абсолютно ничего хорошо не вижу. Вот. И пешеходку вон куда переместили, тоже это не дело. Вот же она должна делать, пешеходка-то. Әлегә биредә җәяүле кишүләре юк һәм юл аша үтәргә шактый читен. Ләкин юлчылар әйтүенчә, инде сентябрь ахырында биредә зебралар барлыкка киләчәк. Татарстан урамын төзекләндерү белән автомобиль юллары предприятиесе шөгыльләнә. Предприятиедә әйтүләренчә, эшләрне вакытында төгәлләячәкләр. Ремонт 8 октябрьдә тәмамланырга тиеш. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Яңа шәһәрдә трубаларны сынау төгәлләнде. Тик кайнар су барлык фатирларга да җибәрелмәячәк. Магистраль шелтәрләрендә 13 урында җитди төзексезлек булуы ачыкланган. Яршалы җылылык шелтәрләре предприятиесенә әйтүләренчә, бу трубаларның искерүе белән бәйле. Хәзер эшчеләр төзексезлекләрне бетерү үстендә эшли. Горячую воду в части домов появится уже сегодня. Я думаю, 50% мы сможем сегодня запустить. В субботу, воскресенье персонал у нас запланирован. Плотно выходит, отрабатывает. Мы, думаю, должны справиться, и жители получат горячую воду к понедельнику. Киләсе дүшәмбедән трубаларны сынау Гыз, Зәп, Сидоровка бистәләрендә һәм Мәләкәс аръягында башлана. Әлеге микрорайоннарда 13 сентябрьгә кадәр кайнар су бирү туктатыла. Әгәр сезнең ниндидә булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кер проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Бала мәктәптә нәрсә ашый, киләсе атнадан ата-аналар өчен мәктәп туклану предприятиесенә экскурсияләр оештырылачак. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев әйтүенчә, бу мәктәп бакчалар өчен ризык әзерләүнең сыйфатына уңай тәэсир итәргә тиеш. Быел мәктәпләрдә төшке аш әзерләүгә шәһәр бюджетыннан 8 миллион 221 мең сум акча бүленде. Тем, кто готовит, по крайней мере, послушать, и родительские комитеты тоже очень важно, с тем, чтобы те средства, которые выделяются из местного бюджета, средства родителей, соответствующим образом на эти средства было бы организовано хорошее добротное питание. Балалары мәктәпләрдә укучы ата-аналар өчен комбинатка экскурсия 13 сентябрьдә булачак. Инде балалар бакчалары өчен әлеге чара 20 сентябрьгә планлаштырылган. Предприятиегә һәр учреждениедән ата-аналар комитеты вәкиле барачак.
Шәһәрдә канализация капкачлары югалу турында без күп тапкыр хәбәр иткән идек. Ниһаять, шушы көннәрдә 2 егетне люк урлаган вакытта тоткарладылар. Аларның кырын эшләрен полициягә Яңа шәһәрнең 16-10 йортында яшәүче кеше хәбәр иткән. 60 килограммнан 90 килограммга кадәр авырлыктагы чуен люкларны караклар металлоломга тапшырырга теләгәннәр. Хукук сакчылары әйтүенчә, аларның бу кәсеп белән элек тә шөгыльләнгән булулары ихтимал. Хәзер тикшерү бара. Бүген Чаллының барлык мәчетләрендә дә бердәм вәгазь үтте. Имамнар халыкка экстремизм һәм аның тискәре нәтиҗәләре турында сөйләделәр. Бу чара экстремизмга юк республика күләм акция кысаларында оештырылды. Ак мәчет мәдрәсәсе шәкертләре өчен шушы темага махсус дәрес тә узды. Мәгълүм булганча, кеше каны кыюлуга китерә торган экстремистик һәм террористик чаралар мөселманнар өчен бөтенләй ят күренеш. Экстремизмның нинди зарарлы икәнен аңлаттык һәм динебезнең тынычлык, иманлык дине икәнен төшендердек. Һәм инде әлбәттә бу бик файдалы. Чөнки без үзебезнең динебезнең нинди шундый тыныч иман икәнен белергә тиешбез һәм башкаларга да хикмәт һәм яхшы вагыз белән динебезне аңлатырга, аларны чакырырга. Озатлык мәйданында төзекләндерүнең яңа этабы башланды. Биредә арт-объектлар эшлиләр. Тиздән тирә-якны күзәтү майданчыгын ясый башлаячаклар. Төзелеш мәйданда гына түгел, Сөембикә проспектыннан Озатлыкка керү юлында да дәвам итә. Тулырак хәбәрчебез Мәйрәм Файрушина материалында. Яшел калкудыклар, яңа брусчатка, күп санлы скамьялар һәм зур чүп савытлары. Булар барысы да Азатлык мәйданында җәй көне эшләнде. Шәһәрдәшләр үзгәрешләргә бәя бирә, төзүчеләр яңа объектларны җиткерергә әзерләнә. Мин монда чисталыгы белән, әзрәк кенә бар инде ниләре, чүпләре. Шушы көннәрдә төзүчеләр 8 метрлы тирә-якны күзәтү мәйданчыгын ясап бетерәчәк. Аннан соң амфитеатр һәм фонтан зонасы яңартылачак. Моннан тыш 6-нчы комплекс тукталышындагы җир асты кичүнең өске өлеше дә яңартылачак. Шәһәрдәшләрнең дә Азатлык мәйданына карата үз тәкъдимнәре бар. Ана тегендә ясалып бетмәгән урындыклар куйганнар, анда нәрсә аңлашылмый, ул нәрсә икәнне. Ну вот зелени очень мало. Очень мало. Вон там все асфальтировали, а зелени нету на том конце. А раньше были цветы, зелень была, деревья были. Ну какие-нибудь, может быть, памятников вот таких вот, что-нибудь такое вот интересное, потому что вот есть такие необычные какие-то памятники, ну что-то вот, что-нибудь об истории города, может, что-то вот такое. Төзелеш барышында Сөембикә проспектыннан Азатлыкка керә торган автомобиль юлы да киңәйтеләчәк. Өстәмә машина кую урыннары булдыру да күздә тотыла. Чаллының үзәк мәйданы тулысынча ел ахырына яңарырга тиеш. Мәрьям Файрушина, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүген махсуслаштырылган балалар йорты үзенчәлекле бүләк алды. Чаллы строй ремонт идарә оешмасы сабыйларга чәчәкләр бәйрәменә ясалган композициясен бүләк итте. Чибәр кыз һәм Дию Пәриян шәһәрдәшләребез бик ошаткан иде. Хәзер алар балалар йорты ишек алдын бизәп торачак. Дию һәм Чибәр кыз сыннары пенопласттан ясалган. Әкият персонажларының авторы рәссам Александр Пучинин. Осталарны бер ай буе иҗат иткән. Бик матур килеп чыккан. Чәчәкләр фестивалендә бу композиция халыкка бик ошаган иде. Әйдәр оешмасы беренче урынны алды. Мин үзем шушы җирдә эшләйм, шушы комплекста торам. Үзебездә шат, шуңа балалар сөенер дип уйлыйбыз. Фигураларны куйганда балалар йоклый иде. Уянгач күреп бик шатланырлар, дип рәхмәтләрен җиткерде биредә эшләүче хезмәткәрләр. Чибәр кыз белән Диюне алар сабыйларга бүгенне күрсәтергә телиләр. Шундый олы бүләк шәһәрдән безгә бүләк итүгә без бик шатбыз. Безнең чәчәкләр бар, уенчыклар бар, но мондай олы күләмдәге уенчыкны булганы юк бүгенге көнгә хәтле. Рим Әхмәтов, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә искрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хизматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. ДНС с 17 августа по 14 сентября. Арифметика выгоды. Грандиозная акция специально ко Дню знаний. Крутые гаджеты и огромный выбор товаров по суперценам. Ноутбук Lenovo IdeaPad диагональю 15 дюймов всего за 13 999 рублей. Арифметика выгоды в ДНС. Прокачай себя перед учебой. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35.